Оларның батырлығы хәзірге үсіп келеші буын үшін үрнәк болып тұра. Республика парламентінің мәрхәмет милосердие хатын-қыз депутатлар түркімі «Увайны Нижинское лицо» деген масштаблы акцияға емғақ есады. Тығыз мәшінлерінің истәлігін мәңгіләштіру, суғыш шыры балаларына ярдәм ету бойынша дистелерше проектіні мәктәп оқушылары, республика шәһәрләре һәм районнарынан келген иҗтимагый оешмалар тәкъдим итте. Парламент үзәге фойесында сугыш жыллары мохитын булдыру жеңіл түгел. Фронт җырлары, фоторәсемнәр, хезмәт фронтының тере каһарманнары. Саба районыннан Нәзилә Гатаулина сугыш жылларында 10 яшеннән урман кисүдә эшләгән, аннан колхозга кайткан. Хәзер аңа 90 яшь. Бик авырлыкларны күп күрдек, ачлыкта күп күрдек, кияргә дә булмады, ягарга да булмады, ашарга да булмады. Әни фирмада эшлим, урманга башта фирмада эшләдем, ана фирмадан соң урманга киттем, урманга баргач, менә 10 метр штаб салдырыйк. Проект буенча районнарда төрле кызыклы чаралар, акциялар узды. Аксубай районында әйтик Аксубай егетләре ансамбленең яшь музыкантлары, пенсионерлар һәм хезмәт ветераннарының өйләренә барып концертлар оештырды. Тагын бер уникаль проект сугышта катнашкан фронтовикларның фотосурәтләрен мәңгеләштерде. Махсус басмада энтузиастларның иҗади төркеме Андрей Петровның фотосурәтләрен бастырып чыгарды. Залда иң кадерле кунакларга рәхмәт әйттеләр. Алар тылда фронтны азык-төлек, әйберләр, снарядлар белән тәэмин иткән хатын-кызлар. Сугыштан соң илнең халык хуҗалыгын торгызганнар. Кайгылы авыр тормышлары, хезмәт батырлыклары яшь буыны тәрбияләүдә үрнәк булып тора. Социаль шәһәрләрдә балалар иншалары, фоторәсемнәр конкурслары үткәрелде. Масса күләм мәгълүмат чараларында хатын-кызлар батырлыгы турында йөзләгән материал әзерләнде. Фәрит Мөхәммәтшин да утырышта катнашучыларның котлауларын видео элемтә режимында җиткерде. Именно нашим ветеранам мы обязаны за подаренное счастье жить свободно. Приняв из их натруженных рук эстафету добра и мира, мы должны обеспечить это право и будущим поколениям. Проект буенча башкарылган эшләрнең барысында бердәм системага китерергә, киләчәк буыннарга мирас итеп тапшырырга кирәк дип саный акциянең инициаторы Россия Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова. Һәр ветеранга, һәр авыл җирлегенә барып җитү, республика министрлыкларын, ведомстволарны, иҗтимагый оешмаларны җәлеп итү мөмкин булды. Хәзерге шартларда хезмәт батырлыгы темасы икеләтә актуаль. Сугышта катнашкан хатын-кызларның исемнәрен архивларга тапшырдык. Бу проект 2 этаптан торды. Беренче этап сугышта катнашкан хатын-кызлар, фронтларга киткән хатын-кызлар һәм икенче этап тылда эшләгән хатын-кызлар, заводларда, госпитальләрдә, колхозларда эшләгән хатын-кызлар, фронт өчен ярдәм иткән хатын-кызлар һәм һәрбер муниципалитетлар, һәрбер районнар үзләренең ветераннар санына карап шушы информацияны җыйдылар, барладылар һәм архивларга тапшырдылар. Һәм шушы проект барганда күп кенә китаплар басылды, роликлар төшерелде һәм телевидениедә күрсәтелде. Ветераннар белән очрашулар булды. 900-гә якын мөрәҗәгать килде безгә ветераннар тарафыннан. Социаль-гуманитар проектның икенче этабында актив катнашучыларны бүләкләделәр. Татарстанның ат казанган хатын-кызлары дигән яңа проектны игълан иттеләр. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.